70+. КВН командасы сезне Кайнар сәлемли. КВНның каршыгында көтү җилләре исә безгә шатлык булыр иде, сезгә күңелле булса. Әйе, булар бик күңелле. Каягына барма, кыяр күтә сорап җафалыйлар. Ул кыяр күте әллә алтыннан микән соң ул? Ул булмаса хәзер җумакка да кертмиләрди. Нинди кыяр күте турында сөйлисезсең сез? Менә бәяләр үсеп торганда нишләп мин үсмим соң ул? Бәя, бензин, ЖКХ үсеп кенә торалар. Алар кайчан карамак куяр кебек сикереп торалар. Өчәр тапкыр вакцина ясата башласалар, бер дә сикерер хәлләре булмаса әле. Ясаттым мин ул вакцина дигәннәрен. Урамда температура 40 градус, минем тәндә 43 градус. Хәлем юк, ашый алмыйм. Бер атна дигәндә хәл керә башлады. Һәм шуннан соң врач очрады. Как здоровье, как дела ди. Дела хорошо, здоровье гына плохо, мин әйтәм. Почему ди? Потому что температура 43, мин әйтәм. Надо было аспирин пить ди. Туттым. Нәрсә тоттың? Вирус туттым. Нәрсә сисез? Тесем төттө. Ничек төште соң ул? Бер көнне эштән кайтып барганда тайып егылган идем. Авыртудан авыз ачылып киткәндә тесем протезым чыккан дашкан. Беренче класста дәрес бара. Исәнмесез укучылар? Укучылар, бу нәрсә рәсеме? Алма апа, алма. Менә монысы нәрсә микән? Банан. Яхшы. Монысы нәрсә рәсеме? Бәрәңге. Монысын таныйсыз микән? Кәпсә. Яхшы. Менә монысы нәрсә микән? Апа, мин беләм. Динар, Бу закуска. бишле. Карали, зарплата арткан дип әйтәләр. Син каян беләсең? Бей алдым бит инде. Артканмысың? Арткан. 1 сумда 45 тиенгә арткан. Элек мин караңгылыктан куркадыр идем. Кичә квитанция китерделәр. Хәзер инде уттан, судан, җылылыктан, бүген чүпкә килде. Инде чүптән дә курка башладым. Күз алдына китерегез. Казанда маршрут бара. Ибрахимов тукталышы. Киләсе тукталыш Абжалилова. Абжалилова. Киләсе тукталыш Тукай. Иптәш, шофер карагыз әле. Минем фамилиям Кыямы. Миңа кайчан төшәргә микән? Саклау башлар. Сәләтлеләр, Акыллылар, яхшылар, Лаеклылар, Абруйлылар. туганнар, башлылар. активлар. шаяннар. Карали, син КВНның нәрсә икән беләсеңме? Білем, клуб веселых и находчивых. Татарчасы ничек буланың? Күлдіре вообще насмерть. Күлдерсәләр, шәп күлдерәләр алар. Қаршы алығыз, татарша КВН. Шәп, беләсеңме? Мин үзем балыкчы, үзем аучы. Но мин итне бик яратып бетермим. Аның сабы иң мөһиме процесс. Менә Ленар минем үземнең дә 5 бала бар әйме. Мин ул балаларны бик яратып утырмыйм, конечно. Но монда иң мөһиме процесс. Ханым ирен консервативләргә алып килә. Әйдә
Yok barmayın. Eyde. Barmayın. Barası. Yok barmayın. Dursun dur. İstenmişsiz doktor. Eysen. Size kilgeni gelibіз. İsen misiniz? Kirigіз, uzağız. Turayda. Hazır işleybiz. Min bik yaxşı spesialist. 1, 2, 3 deyuge siz yuxlab ketesiz. 1, 2, 3. Min buten eşmiyim. Men buten eşmim. Min buten eşmiyim. Men buten eşmim. Min naskilarımı özüm yuvam. Men naskilarimni o'zim yuvam. Min berengi bakşasın bir özüm utayım. Men barangi baqshasin bir o'zim o'tayim. 1, 2, 3. Uyanarız. Narsa bo'ldi bu? Xotin kelarimda. Nerse buldu? Mana ko'rasizmi? Mana ko'rasizmi? Күз алдына китерегез. Әби абзарга кереп күкәҗия. О, монда күкәйләр. Булары Фәритләргә шәһәргә. Булары Маратларга. Булары бозылган пятерочкага сатып бетерерләр әле. Нәрсә утырасың монда кытаклап? Ну-ка күрсәт әле нәрсә бар анда. Бабай! Balta davay! Meyinde al. Күз алдына китерегез. Авыл, 5нче көн сыер өйгә кайтмай. To'xta tashkilot, tinchlan, bizniki tug'ur bu. Yo'q, o'tir, bizniki tug'ur masala. Yo'q, bizniki tug'ur. Yo'q. Muda qatqanosh. Mana manisi bizniki. Күз алдына китерегез. Егет белән кыз фатирда үзләре генә. Oyleysen, min şumda uyalam. Biz bit tezden uylanışabız. Үйленішеміз деп сен бетері меңа тәқдимде ясамадың. Leysen, eyda men aspirit tezliği ko'rsatadi. Eyda, men muzika qo'sham. Git ondan. All that I have is all that you've given me. Bittiler mi? Buldu, olğanı nikahtan soň. Күз алдына китерегез. Татар гаиләсендә булган вакыйга. Егет кызын әнисе белән таныштырырга алып кайта. Улым кайткан, кыз белән таныштырырга дип кайткан. Субханалла, бигрәк матур күз тимәсен. Әнкәй таныш бол. Ул Катя. Катя? Ниткән Катя ди ул тагы? Татар кызлары биткәнмени сиңа? Уф, Аллам, пычаксыз суясың икән син мине. Арт ягыма китереп типкәндәй булды билләһи. Марҗа алып кайтмасам, татар кызлары биткән идемени сиңа? Татар кызлары юк идемени сиңа? Кайда таныштыгыз? Biz aның белән кафеда таныштык. Анда мин бар идем. Лейсен, Алсу, Гөлназ, Миләүшә һәм Катя. Күкәй күз. Что? Глаз алмаз говорит. Мин ярар инде. Атаң ни дияр? Әнкәй әтигә әйтмәйди. Әйтәм. Әйтмәйди. Нишене әйтмим ди. Әйтәм. Михаил! Твой сын домой опять маршрутку привел.
Поехали командасы, поехали sizge. Шығышны тәмам иттеріп, поехали біз үйге. Ұшарсақ ұшаларсыз, ұшамаса қошарсыз. Бітті, итті, өсәлі.